Тапшыруына дәвам итеп, чираттагы кытлау сәламен Иске Кулатка бистәсендә яшәүче матур бала Сулейманов Данис Рамисулына юллыйбыз. Бүген аның беренче матур юбилее. Даниска 5 яшь тула. Әлеге гомер бәйрәме белән аны әтисе Рамис, әнисе Гөлфия, апакасы Алиночка, әбиләре Равилә, Нурия, бабасы Фәрид ихластан кытлыйлар. 5 ел элек нәселебез дәвамчысы. Икенче газиз балабыз дөньяга тулып, безне бәхетле әтияни һәм мәрхәмәтле әби-бабай да ясаган иде. Безнең шатлыгыбыз, куанычыбыз. Төгәл 5 ел элек мин бәхетнең нидә икәнен аңладым. Беренче тапкыр кулыма алгач, йөрәктәге хисләрне әйтеп бетерерлек түгел иде улым, дип яза Гөлфия. Бу дөньяга карашларым бөтенләй дә үзгәрде. Шундый кичкенә, икенче бәләкәчемдә безнең бөтен яшәвебезнең яме, нуры булды. Күп кеше сезнең Данис бигрәк әтисенә охшаган диләр. Әйедер, каршы килмибез. Ләкин кемгә генә охшаса да, без аңа бәхетле булуын телибез. Вакыт дигәнен сизелми дә, һаман алга чаба. Һәр иртә туган сайын балаларыбызга ныклы саулык, хәерле озын гомер, күңелле балачак, якты киләчәк, зур уңышлар, әти-әни, әби-бабай тигезлегендә үсүен теләп, Аллаһыбыздан сорыйбыз. Безгә шундый акыллы, сәламәт, шаян ул бүләк иткәне өчен Раббыбызга шөкер кылабыз. Балакайыбыз, игелекле, тәүфыклы бул. Гел шулай алга куйган максатыңа ирешүчән бул. Озын тормыш юлында изге кешеләр генә очрап торсын. Эшләрең гел уң булсын. Балачагың гүзәл әкияттәй матур үссен. Синең янәшәңдә дә гел без булыйк. Улыбызга 5 яшь тулды. Данисыбыз бәхетле. Үз акыллым тик тәртипле, тәүфыклы, мәрхәмәтле. Кадерледән дә кадерле, елмаюың бик матур. 5 яшь кенә булса да ул син әле үк бик батыр. Апаң белән бергәләшеп, мәхәббәттә яшәгез. Әби-бабаң, әти-әни сөюендә яшнәгез. 5 яшь инде, дәү буласың, тиздән үсеп җитәрсең, сизмәссең дә, мәктәпкә дә китап алып китәрсең. Көн артыннан көннәр уза, син бәхет арттырасың. Ярый әле син бар Данис, ярый әле тугансың. Кытлы булсын алтыныбыз, бик нәни юбилеең. Изге теләкләрне юллый әби-бабай, апаң, әти-әниең. Кадерле Данис, бәлки сүзләрне төгәл генә аңламагансыңдадыр. Ләкин әти-әниеңә сине исәнлектә, тигезлектә, мәхәббәттә үстерергә теләп, синең хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле бул, балакай. Әлеге җыр синең өчен яңгырый. Гадигенә көн түгел, улым туган көн. Барча дөнья барлык җиһан, нурга тулган көн. Кечкенә генә булсаң да, син бит ир балам. Зур хыяллар, зур өметләр, тик юрак калам. Кечкенә генә булсаң да, гадигенә көн түгел ул, улым туган көн. Синең белән бәйле хәзер һәр туласы көн. Кечкенә